Хайырлы көннәр, бөтенебезгә дә бик яхшы таныш булган һәм бөтен почмагында белгән кебек булып тоелган Казан кирмәнендә басып торабыз. Без бүген үтеп барышлый да күреп китәсез, архитектурасында, мәгъмәриятендә шамалыйсыз, ләкин аның нечкәлекләре һәм тарихи үзенчәлекләре бик күп бит әле. Иң беренче чиратта без Казан кирмәненең иң борынгы өлешенә килдек. Менә шушы манараларыннан, Ленин дамбасыннан шамалый аласыз, кайсы як икәнлеген бу кирмәннең ялгышмасам төньягы. Ул нәкъ менә шушыннан башланган. Монда инде бик борынгы заманнан халык яшәгән. Бу инде Казан ханлыгы чоры корылмасы гына яки Болгар чоры кирмәне генә дигән сүз түгел. Монда кеше яшәү эзләре бронза гасырдан ук күренә. Казу эшләре алып барган вакытта шундый чорларга караган артефактларда табылган. Ни өчен шушында килеп урнашканнар? Беренчедән, ул тау башында урнашкан. Аны бер яктан Казан су елгасы саклап торган. Казан су елгасының артында ук, менә ул теге матур биналар берсе дә булмаган. Анда инде сазлыклар китә, урман башлана. Бу яктан инде миннән уң якта, бу очракта булак ягы, цирк ягы дип аңлагыз инде. Ул яктан булак саклаган, теге яктан Шерек күл ягыннан, яки менә Дворец земледельцев дип беләсез бит инде, ул яктан шулай ук берсе артыннан берсе тезелеп киткән күлләр һәм сазлыклар саклап торган. Инде безгә кагылышлы өлешенә килсәк, 10-11 гасырлардан бирегә болгар бабаларыбыз килеп, нәкъ менә кирмән буларак, саклап тору урыны буларак шушы корылмаларны төзи башлыйлар да инде. Һәм шулай итеп Казан Кремле, Казан кирмәненең һәм Казан шәһәренең тарихы башланып та китә. Без әле Сөембикә манарасы яныннан ерак китмәдек. Бу урын шулай ук бик тарихи һәм әһәмиятле урын булып тора. 1977 елдагы казу эшләре вакытында Альфред Хасанович Халиков биредә ханнарның төрбәләрен табып ала. Әлеге төрбәләр 17 гасырга кадәр җир асты өлеше генә түгел, аларның әле җир өсте өлеше дә була. Төрбә дигәч инде Болгардагы менә булай моторлап өеп куйган, таштан өеп куйган, күпмедер дәрәҗәдә пирамиданы хәтерләтә торган корылмаларны хәтерлисездер. Менә хәзер аларның җир асты өлешләре генә бар. Ул вакытта ул биредә таба ялгышмасам 2 ханның төрбәсен, берсе Мәхмүд хан, берсе Мөхәммәд Әмин ханның төрбәсе була. Аны инде тикшереп антропологиясе буенча шамалыйлар, шул ханнар буларга тиеш дип. Аннан соң күпкә соңрак 2004 елда Фаяз Шарипович Хуҗин шулай ук бу тирәләрне казый һәм ул яңадан да әле киңәйтебрәк җибәрә, тагын 5-6 ханның төрбәләрен таба. Алар инде 3 метр тирәнлектә җир астында урнашкан булалар. Ул вакытта казу эшләрен дәвам итмиләр, чөнки Фаяз абый ак таштан түшәлгән бик матур идәнне табып ала һәм аңа бүтән инде зыян китермәс өчен артык җәелдерми. Шулай да иң яхшы сакланган төрбәләрен менә шушындый гөмбәзләр белән каплап куялар һәм бүгенге көндә аларны килеп күрергә мөмкин. Бу үзенә күрә мемориаль зона булып тора. Ләкин ул шушының белән генә шикләнә дигән сүз түгел. Гомумән менә монда Сөембикә манаралары тирәләрендә менә шул 15-16 гасырларга караган, танылган дип әйтимме инде, менә шундый дәрәҗәле кешеләр күмелгән урын шушында булып тора. Төрбәләр дип гомумиләштереп әйтәбез инде. Сөембикә манарасы, әлбәттә аның белән бик күп риваятлар аша таныш дип уйлыйм инде мин. Ләкин хикмәт шунда, аны инде менә шул Казан ханлыгы яулап алынгач, Сөембикә, ханбикә шушы манарадан руслар кулына эләкмәс өчен ташланган дип сөйләүләр менә әлеге манараның 2 төрле тормышы барлыгын күрсәтә. Берсе аның халык күрергә теләгән һәм халык күңелендә калган әйбер. Ханбикәбез баш бирмәде, ханбикәбез менә шулай шаһит китте дип әйтү, шул сәбәпле Сөембикә манарасы дигән исем бирелгән дип сөйләү күңелгә якын әйбер, ләкин ул риваят. Әлеге манарага киләбез икән, аның дөрес нигезе мәчет манарасы буларак Казан ханлыгы чорыннан ук булган. Сөембикә манарасы фундаментының нигезенең бер өлеше белән менә шул элеккеге мәчет нигезенә дә басып тора. Ләкин инде манараның төзелеш вакытына киләбез икән, төгәл вакыты юк. 1694 елдан башлап 1718 еллар аралыгында төзелгән дип сөйләшәләр. Архитектурасы үзенчәлекләренә нигезләнеп, аннан соң Казанны фотографиялар булмаса да инде элеккеге заманнарда, ләкин 17 гасырда, бу инде 1600 фәләненче еллар дип шамалагыз, бирегә килгән сәяхәтчеләр аларны төрле гравюраларга ясап төшереп калдырган. Аннан соң инде техник документация бар бит, төрле сызымнар һәм башкалар. Менә сызымнарда да 1690 елларга кадәр Сөембикә манарасы күренми, гравюраларда да ул юк. Моны бит инде төшереп калдыра торган түгел, рәсем ясап торган вакытта. Аннан соң техник документациядә ул 18 гасыр башларында гына күренә башлый. Шул сәбәпле инде аның фундаментларын, нигезләрен карап та әлеге нәтиҗәгә киләләр. Сөембикә манарасын
үзенең күчәреннән дип әйтик инде 2 метрга авыштырганлыгын чамалыйсыздыр. Падающая башня дип әйтәләр инде. Бу дөньяда андый манаралар күп түгел. Сөйләгән вакытта күңелле, ләкин эчкәрәк кирип китсәң аянычлы хәл. Ул бит инде түнә бара дигән сүз. Моның да хикмәте шунда, ул манара гына түгел, һәм губернатор сарайына кирип китә торган капка буларак кына түгел, аның бит астында капкасы да бар. Ул үзенә күрә дозорная башня дип әйтик инде. Тирә-якларны күзәтеп тора торган манара буларак та төзелгән дигән фараз бар. Сөембикә манарасының менә шушы иң очыннан әйләнә-тирәне аяз көннәрдә 50 километрга кадәр күзәтеп торып була, һәм аннан хәтта Свияжск, Зөя утрау шәһәре дә күренеп тора. Зөяны инде үзегез беләсез, ул руслар төзегән, шулай ук теге опорный пункт, шулай ук кирмән булып тора. Шуңа күрә стратегик яктан да Сөембикә манарасының менә шундый үзенчәлекләре бар. Биредә элегрәк әйткәнемчә мәчет манарасы булган дигән фараз бар. Нигезе шунда сакланган. Бу кирмәннең иң биек ноктасы тау башының, шуңа күрә мәчет манарасының да азан әйтү өчен генә түгел, тирә-якны күзәтү өчен файдаланган булуы бик мөмкин. Шуңа күрә Сөембикә манарасы рус хөкүмәте төзүсә дә нәкъ менә шул тарихка бәйле объект булып тора. Казан кирмәне тагын шунысы белән үзенчәлекле, аның кыяфәте гасырдан гасырга гел үзгәреп торган. Хәзерге кыяфәтен сез аны 19-нчы гасыр ахыры, 20-нче гасыр башындагы формасы дип белерсез. Борынгы өлешен әйттек, аны әле без яңадан күрербез. Казан ханлыгы турында әйтәбез икән инде. Ширкәүләр юк ул вакытта, Сөембикә манарасы юк, бу биналар берсе дә юк. Һәм борынгы кирмән, ханнар яши торган өлеше менә якынча шушы тирәдә тәмамлана аның. Моннан соң инде теге якка таба Спас манарасы ягына таба башланган тирән канау, овраг 3 метр тирәнлектәге, аннан соң башланган 4 метр биеклектәге җир валы. Бу ягы инде көньягы тигез як булгач, ул иң ныгытылган һәм иң нык сакланган өлеше булып торган. Теге якларыннан айырмалы буларак. Аннан соң инде бу биналарга киләбез икән. Бу присутственные места чыршылар артында күренеп тора. Бу хәзерге хәзинә галереясы, алар барысы да 18-19 гасырларда төзелгән биналар, ягъни аларның элекеге кирмәнгә катышы юк. Шуңа күрә Казан кирмәне нәрсәсе белән кызыклы, биредә безнең тарихны катлам-катлам өйрәнергә була. Һәм һәрбер почмагында аның төрле темаларга багышланган музейлары булу да сезгә бик нык ярдәм итәчәк, төрле яктан өйрәнергә. Казан кирмәне мигъмарларына куелган һәйкәл буенча чамаларга мөмкин. Борынгы Казан ханлыгы чорындагы, дөресрәк инде иң беренче чорындагы нигезләрнең, дивар нигезләренең кайсы тирәдән булганлыгын, ул менә якынча шушы тирәдән үткән булган. Аннан соң инде соңрак бу урында Казан ханлыгы чәчәк аткан вакытта Кул Шәриф мәчете, борынгы Кул Шәриф мәчете урнашкан булган. Хәзерге көндә биредә Благовещение соборы басып тора. Һәйкәл шулай ук бик иштәлекле, Казан кирмәненең төрле чорларда төрле мигъмарлар төзегәненә ишарә булып тора. Рус мигъмары, аның кагазында Спас манарасы күренә. Спас манарасы ул шулай ук 16-нчы гасырда төзелә башлаган һәм бик күп тапкыр үзгәртелгән манара. Сез аны инде теге сәгате буенча танысыз кирмәнгә кергән вакытта. Һәм аңа кадәр инде Болгар чоры, Алтын Урда чоры, Казан ханлыгы чорындагы мигъмарлар, аннан соң инде руслар белән бергә шушы кирмәнне таштан күтәргән мигъмарлар, татарлар, аның шулай ук кулында кагазе бар. Анда ялгышмасам Сөембикә манарасы түгел микән ул? Яки берәр мәчетнең сызымы булырга тиеш иде кебек, менә түгел генә хәтерләмим, моннан күренми дә инде. Өскә үрмәләп тормыйм, гәүдәм ул кадәр рөхсәт итми шул анда үрмәләргә. Казан кирмәнендә сөйләшкәннәрне ныгыту өчен һәм күзаллау, инде бу материалны үзләштерү җиңелрәк булсын өчен без Казан шәһәр панорамасы дигән музейга да килдек, ләкин аның эштәлеге турында киләсе чыгарылышта әңгәмә корырбыз. Әлегә саубуллашып торабыз.